Исәнмесез? Sağolmasız. Фәдис әфәнде соңгы интервьюларның берсендә әйткән идегез, кызыгыз белән аралашмыйсыз дип, 20 елдан артык күргәнем юк дип. Инде соңгы фотографиялардан күз салсак, сез анда Гөлназ белән дә төшкәнсез, үзегезнең кызыгыз белән дә төшкәнсез. 20 ел буена бөтенләй күрешмичә торганыбыз булмады. Сирәк-мирәк күрешкән чакларыбыз булды, әлбәттә. Бу нигә килгәндә инде бик күңел күтәргеч, җанга бер сихәт, җанга рәхәтлек, ул нәрсәдер җитешми тора бит инде. Менә шу аралаша башлау, рәхмәт аңа үзенең яклап булды. Әйтәләр бит, җан тартмаса кан тарта диләр. Бәлки алая төшкәч үзенең якынлашасы килгәндер, аралашасы килгәндер дип әйтәсем килә инде. Аңа зур рәхмәт, кияүгә зур рәхмәт. Алар килеп керделәр. Әйтмичә, нитмичә, минем туган көнне без туган көн үткәрмидерик, гаилә белән генә утырадык, үзебез генә утырадык, шәүләп кенә. Шул вакытта алар килеп керделәр. Матур итеп, бик шатлыклы хәл булды ул үзенең өчен дип әйтәсем килә. Шәхсән минем өчен бигрәк тә инде. Менә тагы да инде. Хәзер аралашып киттек. Алла бирсә аралашып яшәсеннәр дип әйтәсем килә. Чөнки алар миннән калса минем фамилияны алып баручы бүгенге көндә икәү генәләр. Менә инде 2 кызым булды. Бер улым бар, Аллага шөкер. Бер внучка бар әлеге көнгә. Менә шулай итеп бергәләшеп, матур итеп киләсе көннәрдә, алдагы көннәрдә хәерле гомерләр булып яшәргә язса иде дип Исеме ничек кызыгызның? Кызымның исеме Лиана. Ничә яшь аңа? Лианага 30 яшь тула киләсе елга. Алла биргән булса, ул 91 елның минем сымак Вадали 1 февралендә дөньяга килгән иде. Бер көнне сезнең туган көнне. Бер көн түгел, мин 4-ндә, аның 1 февральдә туган көне. Лилия апаның аңа мөнәсәбәте ничек булды? Лилия апаның әгәр дә мөнәсәбәте аның ничек булырга может? Беренчедән ул бит Лилия бөтенләй генә дә теге урысча әйтеп әйтсәк, ни причем бит инде. Шуның өчен, шулай да бәлки теге теләмәгәндә булыр иде бер хатын булса. Лилия апасына ул бик нәйле, рәхмәтле, чөнки ул белеп тора, күп нәрсә хатын-кыздан торганын ул аңлап тора. Шуның өчен әле Кәримнең туган көненә килер алдыннан да ул иң беренче нәүбәттә миңа түгел, Лилия апасына язышып, алар шулай килешеп, шулай эшләнгән эш булып чыкты. Сезнең Санта-Барбара тарихы бик дәвамлы булды. Өстәлә тора Санта-Барбара тарихы, сериаллары өстәлә тора. Аллага шөкер, әлхәмдүлилләh шөкер дип әйтергә кирәк.